Казанда «Дети рисуют страну» деп аталган рәсем бәйгесенә йомгак ясалды. Аны без, ягъни Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе 15 елдан бирле үткәреп киләбез. Бәйгедә барлыгы 10 меңнән артык укучы катнашты. Яшь рәссамнар нинди темаларга өстенлек бирә? Бәя бирүче экспертлар балалар иҗатын ничек бәяли? Киләсе язмабыз әлеге сорауларга ачыклык кертер. Необычное, по крайней мере, действительно все в руках человека. Рәсем ясар өчен Имин юллар, фән һәм технологияләр елы, туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы, шулай ук табибларга рәхмәт темалары тәкъдим ителде. Балалар аеруча медицина хезмәткәрләренә рәхмәт әйтүне өстен күргән. Все знаем тяжелые последствия и Бүгенге көндә табиблар, гомумән медицина хезмәткәрләре хезмәтенә ихтыяҗ зур. Балалар да моны аңлый. Без дә әлеге рәхмәтле балаларны билгеләп үттек. Һәр юнәлешнең үз эксперты, мәсәлән, юл хәрәкәте иминлеге вәкилләрен Имин юллар темасы җәлеп итте. Алар өчен юл аркылы чыгу урынын яки куркынычсызлык каешын дөрес һәм төгәл итеп ясау кебек мәгънәви төшенчәләр мөһим. Да, они детские, но где-то все равно где-то с профессиональным подходом. Профессиональ жюри рәсемне бала үзе ясаганмы, әллә өлкәннәр ярдәм иткәнме икәнен бер күрүдә ачыклый. Рука ведет совсем иначе. Балаларның рәсем ясауга үз карашы. Аларның кузаллавы да башка. Пумала белән буяулары да зурлардан аерыла. Бәйгенең йомгаклау этабына 300-дән артык рәсем сайлап алынган. Аларның һәрберсе шәһәр һәм район этапларында җиңүче. вызывает восторг. Мин рәсемнәрне күргәч хайран калдым. Балалар тормышны шул кадәр тоемлы, искиткеч, 4 төрле темага да бик иштәлекле рәсемнәр ясалган. Дети рисуют страну бәйгесе Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Бердәм Россиянең төбәк бүлеге, юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясе, Мәгариф һәм фән министрлыгының уртак проекты. Җиңүчеләргә бүләкләр Россия көненә багышланган тантаналы чарада тапшырыла. Мөршидә Җихан, Дмитрий Второв, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары.